Габдулла Тукай, бар ат, башкара Яңа Мансур урта мәктәбенең 4-нче сыйныф укучысы Байбекова Илнара. Җиктереп бара. Казанга туп-туры киттем карап. Чаптыра атларны кучер сукалап, тарткалап. Кичиде шатлык белән нурлар чәчеп ай ялтырый. Искән әкрен җил белән яфрак агачлар калтырый. Һәр тарафтан уй миңа тикәлләни җырлый, укый, нәрсәдәндер күселәнгән, һәм тәмам баскан йокы. Бер заман ачсам күзем, бер төрле яп-яткыр күрәм. Ах, бу нинди аерылу, гомердә бер тапкыр күрәм. Сау бул инде, хуш бәхил бул, минем торган җирем, мин болай, шулай итәм дип төрле уй кырган җирем. Хуш гомер иткән шәһәр, инде еракта калдыгыз. Ах, таныш йортлар, тәмам күздән дә сез югалдыгыз. Эч пыша, яна йөрәк, хәсрәт эчендә уйда мин. Ичмасам иптәш тә юк ич, тик икәбез уйда мин. Ах, гөнаһым шомлыгы, бу күчере бик тын талгын, җырламыйдыр бер матурның балдагын якылфагын. Әллә нәрсә юк кеби, бер нәрсә юк, бер нәрсә ким, бар да бар тик юк туганнар. Мин ятим, монда ятим. Монда бар да ят миңа, бу мин Гали икән, Бикмөхәммәт, Биктимер, берсен дә белмим, әллә кем. Сездән аерылып туганнар, җәйсез уңайсыз тору. Бу тору әйтергә мөмкиндер, кояш айсыз тору. Шундый уйлар берле таштай катты китте башларым, тишмә төсле ихтыярсыз акты китте яшьләрем. Бер тавыш килде колакка, яңгырады бер заман. Тел шәкерт, җиттек Казанга, алдыбызда бит Казан. Бу тавыш бик ачты күңелем, шатлыгымнан җан яна. Айда чап күчер Казанга, атларны ку, на. Әйтә иртәнге намазга, бик матур моңлы азан. И Казан, дәртле Казан, моңлы Казан, нурлы Казан. Мондадыр безнең бабайлар түрләре, почмаклары, мондадыр дәртле күңелне хурлары, оҗмаклары, монда хикмәт, мәгърифәт, һәм монда гыйрфан, монда нур, монда минем нечкә белем, җиннәтем һәм монда хур.